Теп йөрәгем бер дә туктамасын. Нәкъ менә шушы шигырь белән һәрбер көнне каршы алырга насыйп булсын. Инде йөрәк тибеше дәртле булсын өчен иң мөһиме сау сәламәт булуың, янәшәңдә кадерле кешеләр булуы мөһимдер. Минем өчен инде әлбәттә менә шушы асыл сыйфатлардан тыш әле янәшәмдә кунаклар булуы да мөһим. Бүген йөрәкләр аеруча дәртле тибә, чөнки инде июнь аеннан бирле күрешергә ниятләп тә һич кенә дә бер сәбәп чыкмаган. Инде бик тә чакырасым килгән. Я Зәйнәп ханым юлда булып, я безнең тапшыруның җае туры килмичә күрешә албый Дилбергә. Зәйнәп Фәрхәдиева Татарстанның халык артисты бездә кунакта. Исәнсез, Зәйнәп ханым? Исән, Фәридә, исәннәрмесез, саулармысыз? Әлбәттә инде шаяр укатыш әйтелдем, һич инде сәбәп булмаган дип. Я машина ватылып кала, без очрашырга дигәндә, я сез Сабантуйга китеп барасыз. Юлларда булгач, әлбәттә инде төрлесе була. Быел җәйләрне май аеннан ук инде Сабантуйлар белән нәкъ менә шушы юллар белән башлап җибәрдегез. Әле дәвам итәме бу юллар? Әйе, Аллаһка шөкер, очраштык. Чынлап та, машина ватылды бик хакта да. Безнең Сабантуйлар белән үтте инде, әлбәттә, һәм аерым чыгышларыбыз белән дә чит илләргә дә барып кайттыгыз Сабантуйларга. Булмаган җир калмады. Будапештка ялышмасам бардыгыз. Венгриягә. Бик ничектер шулай кинәт кенә хәл ителеп, инде шулай чакырылу булды инде ул. Сабантуй үткәрделәр һәм инде яңадан менә килә әле тагын алда безнең әле юллар тагын бар, чыгып китәсе эшләребез күп. Инде бүгенге очрашуга мин бик шат, Фәридә. Үзем дә бик шат. Инде менә Будапештта социаль челтәрдә әлеге дә баягы күзәтеп барабыз бит инде. Бөтенегез дә килегез Венгриягә шушы Сабантуйга дип сез шундый хәбәр салган идегез. Анда беренче тапкыр чыгыш ясадыгызмы? Әйе, беренче тапкыр мин инде безнең сәнгать әһелләре барып кайтканнар иде бит инде анда. Культура Татарстаны, Татарстан көннәре белән әйе булып кайтканнар иде. Менә мин дә Рита ханым чакырды. Анда кичкенә генә булып узса да Сабантуйлар шуштыгы анда бөтен дөнья балалар көне ишендә үткәрделәр инде. Июнь башында булды. Июнь башында Сабантуйны халык бераз күренде инде, билгеле, алар тырышалар һәм эшләгән, тырышкан эшләр инде тырышлыклары тормышка ашты, әлбәттә. Артистлар чыгыш ясады, үзебезнең татар телендә халык көйләрен без шушы сәхнәдән җырладык, әлбәттә, һәм инде мастер-класслары үзләренең куелган планнары тормышка ашты, алар күрсәттеләр шигүләр, нинче эшләнә, һәм инде шуның үстенә алып килгән күчтәнәчләрне бик матур иттереп, бөтен халык үзләренең күчтәнәчен тараткан кебек безнең татарларыбыз да тараттылар, килеп кызыксынып, беренче адымнары аларның матур гына башланып китте, һәм киләчәктә дә шушындый очрашулар әлбәттә безнең халкыбыз белән кызыксыну, милләтебезнең мәдәни шундый мәдәни мирасын таныту тормышка ашсын һәм инде безнең белән кызыксыннар. Димәк, инде аңлавымча сүзегездән башка милләтләрдә кызыксынып килгән, караган, инде гадәти бәйрәм генә түгел, менә мастер-класслар булгач, инде безнең милләтебезнең борынгыдан килгән гореф-гадәтләре белән таныштыру һәм һөнәрләргә өйрәтү кебек мастер-классларда булган. Бик яхшы идея Сабантуй кысаларында нәкъ менә шундый чараларның үтүе инде бик хуплап кабул итеп алганнардыр. Җырлар дигәч инде әлбәттә сезнең җырларның беренче бүген очрашуда яңгыратырбыз, ләкин җыр алдыннан тагын бер котлау сүзе укып алам. 8 августта Киров өлкәсе Малмыш районы Кулапин авылдагы гомер итүче кадерле кешеләребез әти-әниебез Бадагиевлар Фаил Фаязетдин улы һәм Дания Васил кызының бергә гомер итүләренә 35 ел. Без аларны шушы матур бәйрәм белән котлыйбыз. Әти-әниебез ата-ана даны орденына ия шәхесләр. Алар 5 баланы җил яңгыр тидерми, мәхәббәтле гаилә учагында үстерделәр. Бүген исә 10 оныкка куанып яшиләр. Кадерләребез, шушы елларны үткәндә авырлыкларны сабырлык белән үтеп, кичкенә генә шатлыкларны да олы куанычка әйләндерә белгәнсез. Безгә биргән тәрбиягез, киңәшләрегез, ярдәмегез өчен Аллаһның мең рәхмәте яусын. Сезгә озын гомер, пар канатлар кайрылмый, балалар оныкларның уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Саулык белән алтын, бриллиант туйларны да каршыларга насыйп булсын. Әни бит ул инең җылысы, әти дөнья терәге. Әти белән әни бергә булса, тыныч була бала йөрәге. Безнең йөрәкләр һәрвакыт тыныч булсын иде дип барлык балалары һәм туганнары юллаганнар. Әлеге тәбрикләр сезне.
каршы барып, бәхті біз күткен yıllarga. Қабатланмай шуна бірік, бүгін яшик рахат көрейік. Алматы біз өмірді, Алматы біз өмірді. Шатлықларны биегетіп, қайғыларның яшін сүртіп, сынауларны ғырур өтіп, хаталарны ятим етіп, сынауларны ғырур өтіп, хаталарны ятим етіп. Қабатланмай шуна бірік, бүгін яшик рахат көрейік. Алматы біз өмірді, Алматы біз өмірді. Алданып, түгел аланып, зарланып, түгел назланып, бүгін яшик соң болмасын, біздің йөрәкләр тынмасын. Бүгін яшик соң болмасын, біздің йөрәкләр тынмасын. Язда яшьлек, җәйдә яшьлек, көздә яшьлек дип яшик. Алматы біз өмірдә, Алматы біз өмірдә. Язда яшьлек, җәйдә яшьлек, көздә яшьлек дип яшик. Алматы біз өмірдә, Алматы біз өмірдә. Алматы біз өмірдә, Алматы біз өмірдә. Алма кебек гомерләр булсын, инде алмалар тулышып пешкән, өлгергән вакытта чакырдык Зәйнәп ханымны студиягә кунакка. Тамашачыларыбызны да бергәләп тыңлыйбыз. Аларның теләкләрен дә менә әтиебезне тәбриклибез дип элемтәгә кергән булганнар эзелеп китте микән? Линиядә микән? Тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Исәнмесез? Бүген Орша шәһәрендә яшәүче әтиебезнең Абдуллин Тамерлан Тимуровичның гомер бәйрәме туган көне. Әтиебез синең күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Авырмый, хәзер хәсрәт күрми, әниебез Сәлимә белән озын гомер итүеңне, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, ак бәхетләр белән тулы мул тормышта яшәгезне телибез. Иң изге теләкләр белән улың Дамир, киленең Лилия. Рәхмәт бик зур. Матур теләкләр, якташлар шалтыраткач инде куанып тыңлап утырам. Шулай ук сездән юбилейлар белән котлыйбыз. Инде Алма кебек гомерләр дигән җырны бирдек. Бу үзеңез Зифа Нагаева сүзләренә язылган. Инде сезнең иҗатташ дуслар дип әйтергә була. Менә шушы җырлар белән илһамланып, үзегез дә җырлар язасыз дип беләбез Зәйнәп ханым. Инде шактые безнең экраннарга да чыкты, радиодан да яңгырый. Бүгенге көндә илһам канатлары салынмадымы, дәртләнеп калганамы? Киләрем бар. Сүзләр әле менә күңелгә яткан бөтенләй бар, күп матур сүзләр. Менә күңелгә яткан әле таба алмадым. Әле тагын Зифа апаның бер җырын әле күптән түгел генә башкара башладым. Дөнья аклы, каралы дигән. Шулай ук тормышчан инде бик тә инде кызыклы. Әйе, халыкчан җыр. Әле аның тагын бер
Җырын менә күптән түгел интернетка, интернет шелтәренә дигәндәй радиоларга тапшырдым. Бәлкем халкыбызга ашар дип уйлыйм. Аралашып торабыз Зифа белән. Ул безнең белән кызыксынып тора, без аның белән кызыксынып торабыз, әлбәттә. Сез авторлар белән һәрберсе белән элемтәдә дип беләм. Һәрберсе белән дустана мөнәсәбәттә дип беләм. Әйе. Бөтенесе белән уртак тел табып яшәдек. Һәм инде шулай яшәргә язсын. Әйе. Аллага шөкер. Моның өчен осталык та кирәк, сабырлык та кирәк. Әйе, кайберләре яшьләр Демократия кагыйдәләрен дә белергә кирәк. яшьләр бар, бик кызыклырак, дигәндәй, кырыс кына характерлы, кырысрак шундый, шундук килеп керү белән бөтен дөньяны камап алырдай, шундый караш белән кергән бар берничә яшь малай. Инде әйе, алар белән дә уртак тел таптык. Яшьләрдә дә үзләрен ничегрәк били торганнардыр. Алар да безгә шулайрак дип карыйлармы, белмим. бер агымга яраклаштыгыз димәк, яшь авторлар белән дә. Менә үзегез әйттегез, интернет шелтәренә дә куябыз, радиода да яңа җырларны яңгыратабыз дип. Сайтыгыз да бар. Менә шушы сайтка килгән фикерләр, шушы интернет шелтәрләре аша, социаль шелтәрләр аша килгән фикерләргә, тәкъдимнәргә, тәнкыйть сүзләренә игътибар итәсезме? Әйе, ителә. Контактта, Фейсбукта да бар. Минем страничка инде, Инстаграм шелтәрендә дә инде яңалыкларны һәрвакыт күрсәтеп барабыз, әлбәттә. Һәм менә инде бүгенге сезнең белән очрашуында шундый матур итеп тапшырырга дип торам. Нәрсә тәскилә бар, фикерләр бар. Күбрәк инде җыр сорыйлар, табалмаган җырларны, элекке беренче елларда башкарган җырларыбызны яңартып, җырлавыбызны сорыйлар. Менә контактларда һәм инде әлбәттә аларны шул яңартып, шул куерга тырышабыз инде. Нәрсә әйтәсем килә? Барсы да кызыксынып торган кешегә җавапларны булдырылган кадәрлек мин үзем дә язып җибәрергә тырышам. Без инде контактта biz аралашабыз. Зөфәр абый да безнең бик актив ул нисбәтән. Зөфәр абый Фикерләрен җиткерергә. Җиткергә, шулай. Ул әле кергәне юк, ул аралашмый. Дөресрәге мин генә аралашам. Сезнең аша фикерләрен җиткереп тора. Контактта мин генә торам әле. Шулай. Менә шулай фикерләрегезне җиткерсәгез, Зәйнәп ханым үзе шәхсән сезнең сорауларга җавап бирер. Бүген турыдан-туры эфирга шалтыратсагыз да, мин исә алдагы котлау хатына күчәм. Ашыкмагыз еллар, диде Айдар Галимов. Инде елларны ашыктырга кирәкмидер. Өстән дә шушы фикерләр белән килешәм. Турыдан-туры эфирдә тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тамашачыбыз элемтәгә чыккан, кода-кодагыйларны тәбрикләп аласы килә диләр. Зәйнәп ханым бергәләп тыңлап алыйк әле. Кайлардан шалтыраталар икән? Siz sorudan turib eşirden söyley alasız. Исәнмесез? İsənmisiz? Мин Чувашстан Республикасы Комсомол районы Шишкап авылынан шалтыраткан иде тамашачыбыз. Бәлки инде тапшыру азагына кадәр әле элемтәгә кирип өлгерер. Телефон номерларыбызны беләсез. 07223 тапшыруның коды 1616 монысы кесә телефоннан шалтыратучылар өчен, әгәр дә инде кесә телефоннан шалтыратырга мөмкинлек юк икән, Телеком Телесат ТВ элемтә компаниясе абоненты булсагыз, 8174 саннарын җыеп элемтәгә керә аласыз. Инде менә Зәйнәп ханым, әле мин дә бик актив булырга тырышып фотоларны урнаштырдым әле генә социаль шелтәргә диде. Анда да фикерләрегезне юлларга онытмагыз дип бик борчылып утыра. Юлларлармы, юкмы, бунысын инде алга таба белербез. Хәзер котлау хатларына күчәм. Бер ишек ябылдымы, аның икенчесе ачылырга тора. Кай вакыт без менә шушы ачык ишекләрне күрмибез менә дигән бер акыл иясе. Алдыбызда булган шушы ачык ишекләрне күрер дәрәҗәдә күңел күзләрегез ачык булсын иде. Турыдан туры эфирдә тапшыруыбызны дәвам итәбез. Нәкъ шушы мизгелләрдә Зәйнәп ханымга сорауларым бар иде дип бер тамашачыбыз элемтәгә чыккан икән. Хәзер аны тыңлап алырбыз. Нинди сораулар икән инде Зәйнәп ханым? Хәзер белербез турыдан туры эфирдә. Фәридә, Зәйнәп, хәерле иртәләр сезгә. Хәерле көн, тыңлыйбыз. Зәйнәп, сені бик яратабыз, сенің жырлағаныңны, үзіңне. Менә бер сорауым бар иде. Ничек шулай һәр вакыт шибәр, мулаем булып кала беләсең? Бер рецептыңны безнең белән дә уртаклашыйм. Рәхмәт, исемегезне дә әйтсәгез. Биби Нур. Биби Нур апа Оренбург якларыннан.
Шулаймы? Рәхмәт, Бибинур ханым, игътибарыгыз өчен. Безнең даими тамашачыбыз, аңа сәламнар юллап калабыз. Бибинур ханым безнең татар мәдәнияте белән, артистлар тормышы белән бик кызыксынып яши торган тамашачыларыбызның берсе. Аренбур якларына сәлам җибәреп калам. Миндә Сорауга нәрсә дип җавап бирәсез? Рецептларын сорый бит. Менә әле баягына актер, яшь артистыбыз Ришат белән сөйләшеп утырганда үзең дә әйттең, халыкка чынлап та елмаеп көнеңне башларга кирәк. Аллага шөкер дияргә кирәк. Һәм инде күзеңне шушы дөньяга бүген Аллага шөкер матур иттереп үзең бассаң аяк, инде әлбәттә ул сиңа барыбер уңай гына йогынты ясый. Әлбәттә бәлкем инде кыяфәткә дә йогынты ясый торгандыр. Шуңа күрә елмаеп, һәрвакыт адымыңны теләп, яшәргә теләп яшәсәң, миңа калса инде бөтен эшең дә матур була, һәм инде үзеңне йөзең дә елмаеп торадыр дип әйтәсем килә синең сүзләреңә кушылып та. Инде башкаларга нур өләшәсең икән, ул икеләтә үзеңә әйләнеп кайта һәм еллар инде сиңа тәэсир итми дигән бер гыйбарә дә бар. Монысы дөреслеккә туры киләдер. Зәйнәп ханым мисалында дип инде дип ниятләп торам. Тагын тамашачыбыз элемтәгә кергән. Сез турыдан туры эфирдә тыңлыйбыз. Исәнмесез? Хәерле иртәләр. Хәерле көн, тыңлыйбыз сезне. Чувашстанның Комсомол районы Чискал авылында яшәүче кодагыем Вахитова Рәсимәне туган көне белән котлыйсым килә. Кодагый сиңа исәнлек, саулык, тазалык, байлык, балалар хәсрәте күрмичә бергә яшәргә язсын. Кодагыең Наҗия. Наҗия ханым, рәхмәт. Инде үзлеп киткән иде шалтыратыгыз. Менә тагын кабаттан элемтәгә керә алгансыз икән. Кодагыегыз белән гөрләшеп яшәргә насыйп булсын. Инде мин бик рәхәтләнеп тыңлыйм менә шундый котлауларны. Кодагыйларны тәбриклиләр, киленнәрне тәбриклиләр, кияүләрне тәбриклиләр. Дус яшәүгә нәрсә җитә? Дус яшәүгә ниләр җитә дип алдагы җырларга күчәбез. Тордан тора эфирдә тапшыруыбыз дәвам итә. Тамашачыларыбыз бүген гаять актив. Афәрин дип эндәшәбез һәр барчасына һәм сезне тыңлыйбыз. Тордан тора эфирдә сөйли аласыз. Исәнмесез? Исәнмесез? Булгар районы Үрнәк авылында туып үскән якын туганым Габайдул Илгиз Госмановичның 1 август көнне олы юбилее 50 яшь булды. Гомер буе тормышның авыр вакытларында терәк булды. Аларны олы итә белгән кешеләргә ярдәм кылсызган чын йөрәкле туганым. Сине юбилең белән котлыйбыз. Тагын бер инҗе бер тегедәй туганыбыз Хабидуллина Тәслимә Вилдановнаның 1 август көнне туган көне булды. Кадерләрбез, сәламәтлек сезгә. Юллар кебек озын гомер сезгә, кайгы җылы бер дә сүнмәсен. Заман кыраулары чикләп үтсен, яшәүләрдә бер дә сүнмәсен. Изгелекләр белән киленегез Илсияр, әнкәй Илмира. Алар хөрмәтенә берәр җыр да яңгыраса, бик рәхмәтле булыр идек сез. Рәхмәт, әлбәттә җырларыбыз яңгырар, без сезне бәйрәмнәрегез белән котлыйбыз. Зәйнәп ханымны Зөфәр әфәнде белән бер сөйләшкәндә, безнең Зәйнәп тик тормас инде ул. Әз генә гастрольгә чыкмый торса, әйдә барыйк, шунда чыгыш ясыйк, монда барыйк, тегендә барыйк дибәсә, күңеле булмый дип шаяр катыша иткән иде, аның бит үзенә хас юмор, шул кадәр мин сыкланам ул хискә. Быел да менә шушы Зөфәр абый шаяртканча тик тормадыгыз, Аллага шөкер, гастрольләрдә Себер якларында бик зур гастрольләрегез булды. Әле менә үзегез үгәйттегез тапшыру башында, әле юллар дәвам итә. Менә шушы көннәрдә дә, сентябрь аенда да нинди юллар, кайсы якларда көтсеннәр икән сезне? Әй бардык, Аллага шөкер. Төмән Тобольский якларында да булдык. Инде кабат киләсе елга да безнең өлкәне калдырмагыз, брук дип чакырып калдылар. Анда инде без март аенда планга керттек, барып килергә яңа программабыз дип әйтүем. Яңа программабыз инде безнең 25 еллык иҗатыбызга багышланган программа. Менә шуның белән безнең инде әле 8-9 октябрьдә монда пирамидада да эшләргә һәм күрсәтергә халкыбызга дигән уйлар белән инде вакытта күп калмады. Яшибез инде менә безнең ул программабыз әзер. Барысында җентекләп, бөртекләп әзерләдек. Әлбәттә әзерләргә тырыштык инде. Ансын яңадан ничек булган барыбер халык әйтә.
минем алдан бер сүз дә әйтәсем килми, әмма инде булдырган кадәрлек барсында үткән елларда башкарган җырларыбызны да барсында яңартып дигәндә. Октябрь айында гадәттә сезнең концертларны инде көтеп алалар, ул нәкъ октябрь айына туры килә концертларыгыз сезнең. Күбесенчә. Азакы елларда шулай булды. Менә тамашачылардан килгән фикерләр буенча, әле тагын Зәйнәп әллә үзе генә концертлар белән чыга башлаганмы дигән сораулар да ишетелде. Мин инде аптырап калмадым. Зөфәр абый бер якка, Зәйнәп ханым бер якка чыгып киткәндер концерт белән дип. Һәм бу дөреслеккә туры килгән икән. Бу җавап кыйгатып туры тидергән булып чыга. Син сизгер Фәридә, сизеп торасың, әлбәттә, сөйләшеп торгач, аралашып торгач, барысын да белеп торасың. Менә бу чынлап та Зөфәргә мин әйтеп карадым да инде берничә ел инде әйтәм, үзебезнең администраторга да минем үземнең тупланган инде программа өстенә шушы үзебезнең 25 еллыкны эшләү өстенә инде үземнең генә аерым җырларыннан тупланган программа белән әлбәттә барып килдем мин берничә авылга, һәм әле алда тагын безнең планда барасы концертлары үземнеңке генә аерым чыгыш ясаулар көтелә, тагы да һәм инде менә шушы үзебезнең шушы 25 еллык иҗатыбызга башланган программаларыбыз белән дә әлбәттә барачакбыз әле Оренбург якларына да, Алла бирсә, Бибинур апа көтегез. Бибинур ханым һәм инде киләчәктә инде менә шушы яңадан Ижау якларына барып киләсе бар әле, анда да килергә вакыт дип әйттеләр, чөнки дөрестә дә азакы елларда һәр елны да барып йөреп булмый. Бөтен җиргә дә өлгереп булмый. Өлгерү һәм әлбәттә инде элекке елларда йөридерик, хәзер чынлап та нирәк, әкренрәк, 2 елга бер булса да без инде барыбер көткән тамашачыга күрсәтми калмыйбыз, үзебезнең иҗат җимешләребезне һаман да җиткерергә тырышабыз. Хәсиятләп барасыз, инде алга таба әлбәттә сөйләшүне дәвам иттербез, җырларга тукталып алыйк. Buradan эфирдә эшләүче тапшыруыбыз акрынлап азагына якынлаша, ләкин әле бик тиз генә телефоннарны кулыгызга алып шалтыратырга җыенгансыз икән, инде номерларга басасыз икән, өлгерәсез эфирга чыгарга дип өндәшәм. Зәйнәп ханым тапшыру башында ук инде бик матур 2 диск алып килгән иде. Кунакка килгәндә бүләксез йөрми ул бер кайчанда, менә шуны бик матур 2 җыентык ва моны инде иң матур теләк җиткерүчегә, күңелгә ошаган котлау җиткерүчегә тапшырырмын дип ниятләп килгән булган. Кемгә тапшырырбыз икән, Зәйнәп ханым, бу 2 дискны? Кайсысына? Оренбургка җибәрсәгез дә ярый, Оршага җибәрсәгез дә ярый. Оршадан булды безнең бер котлау. Җибәртекләре кебек дип матур итеп сүзем. Матур итеп сөйләде, әйеме? Димәк, бер дискның берсен инде Орша районыннан шалтыраткан тамашачыбызга юллый торган булабыз, икенчесен Бибинур апага Оренбург якларына, бәлки Казанда танышларыгыз, белешләрегез, дусларыгыз бардыр, килеп алып китсеннәр. 570-50-32 телефоны буенча тапшырдан соң элемтәгә керсәгез, бүләкләрне кайдан, кайчан һәм ничек алып китергә икән, һәр барчасын тәфсилләп белешә алырсыз. Зәйнәп ханым, инде сез һәр вакыт актив тормыш рәвеше алып барган кеше, шуңа күрә менә бүген дә шулай җитез генә, җиңел генә җыенып эфирга килгәнегез өчен зур рәхмәтләремне җиткерәм. Алга таба инде концертларыгыз менә авылларда да куям дидегез, авылларны да чит итмисез, монысы да бик матур гамәл, чөнки бөтен кеше дә авылдагы яшәүче милләттәшләребез дә концертларга, Казаннарга килеп өлгермәскә мөмкиннәр. Шушы эшләрегездә, юлларыгызда бары тик уңышлар теләп калам. Инде улыгыз да сезнең белән җиң сызганып эшли дип беләм, улыгыз. Аллага шөкер, ярдәм итә. Фәридә, рәхмәт, яхшы сүзләр, рәхмәт чакыруыңа, әлбәттә бер очрашып алу кирәк. Әйе, һәм инде һәрбер тамашачы безнең үзенең яраткан тамашачым була, алар инде күрәсе килә, әлбәттә. Минем дә менә шулай булса да аралашуыма мин үзем дә шат, әлбәттә, күңел яшәсеннәр, матур яшәсеннәр. Очрашуларны көтеп, матур очрашулар көтсен безне. Шушындый теләктә каласым килә минем. Синең үзеңә дә исәнлек, саулык, тагы шундый очрашуларга чакыр. Бик матур уздырасыз һәр вакыт. Күңелле көтеп алам шушы тапшыруны. Һәрберебез көтеп ала. Әлбәттә, шуңа күрә рәхмәт матур теләкләрегезгә, киңәшләрегезгә. Кабаттан дөрестән дә шушы якты очрашулар насыйп булсын. Инде сәхнәләрдә яңа программа белән көтеп калабыз сезне. Барча тамашачыларыбызга да инде бүгенгә саубуллашабыз. Кара уйлар җанны каралта дип язып калдырган Мәхмүт ага Хәсәнов. Инде кара уйлар белән түгел, якты уй ниятләр, гамәлләр белән яшәргә насыйп булсын һәр барчагызга дип. Мин Фәридә Төхвәтуллина, студиянең кунагы Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Алмаз Акбаров җитәкчелегендәге иҗат төркеме бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр.